Dostlar, indi her birimizni isimlep tanıştırmasak da, bugün bizning uchrashuvda, bugün bizning üstel altında bizning bilan birga bizning akademiklarimiz, bizning harbiy kishilarimiz, военный kishilarimiz deb aytayman, oqsoqollarimiz, Totarımızning oqsoqollari birida. Bizning bir ko'p yillar ilk mana boshlab jiberilgan narsa deb aytayım, o'zimizning tilimizni, dinimizni, urf-odatlarimizni saqlab qolish uchun mana shunday yig'ilishlar bir ko'pdan boradi. Biz endi bugungi kunda shin ko'nglimizda shusha davomni olib borarga deb tilovchilar har vaqtda da tirishib, mana shusha birida bizning shtabda yig'ilamiz. Bugün bizning oqsoqollarimiz aytib ketganim şey birida, men qolsa sizning fikrlaringizni de bugungi kechada eshitsak, bigrak da yoldaşlık bo'lmas deb o'ylayman, bigrak da yaxshilik bo'ladi. Я очень тронут второй раз в этом доме. Очень тронут из-за того, что вот как только баян играет или гармошка играет, я сразу, или татарская песня, я начинаю внутри плакать. Я не знаю почему, может это не со всеми происходит. Я в деревню приезжаю, то же самое. Я не могу удержать себя. Почему? Потому что я вспоминаю свое детство. Я вспоминаю те годы, которые 8 человек все-таки в семье, ну, в то время так же было. Мне всего 62, вы не подумайте, что там. Я вообще думаю, что он 52. Я просто хорошо выгляжу в этом отношении, да. 8 человек, другой в семье 10 человек, 12 человек. Мы так росли в деревне. Вот только вот до мира мы разговаривали, с ребятами разговаривали сейчас, когда в деревне с утра до вечера работаешь, то ли коров пасешь, то ли на сенокосе. А я блатной такой был, потому что из такой хорошей семьи был, совсем трудяга. Ну, отец колхозник, и мать колхозница. Мне конные грабли доверяли. Потом я в десантном училище пошел, на скорость нажимаешь, там этот ручник даже работает, и вот так вот, там все это я каждый год работал, а ребята остальные завидовали. А вечером, вы сами знаете, гармошки, этот самый клуб, вот Люда, я лейтенантом был, я ее привез с Рязанской губернии, как плясали, как танцевали, каждый через двор, девочки, мальчики, все на гармошке играют. Ну так я перепрыгиваю, поэтому вот это внутри душа, вот она и плачет, и радуется, и так далее, особенно с вами. Я не делю никого там, я из татарской деревни рядом, Чурай, этот самый, башкирской деревни, рядом чувашской деревни, Каждая Семеновка, Какан Семеновка, Мягкий Тамак, Мягкий. То есть у нас мы вот такой, а еще украинская деревня тоже была у нас в районе, сейчас не знаю, как ну, там, украинцы были на украинском. Вот у нас же в Башкирии там многонациональный, Советский Союз такой был. Поэтому из всего вот языков я узнал из Саумусыс, а по-башкирски хаунсис. Хаунсис. Ну, поэтому вот разницу я немножко соблюдаю в этом отношении. Ага. Поэтому раньше как-то по-татарски разговаривать стеснялись, это правда. Вещи надо говорить своими именами. В районном центре мать приехала, за 3 километра меня в интернат отдали в 5 класс, потому что школа была только 4 класса в деревне. За 30 километров в интернате мать говорит, мать по-татарски, там уже мои друзья, товарищи, улымды, синды, стесняешься, татарская сюдяшка. Вот честное слово, в классе, в школе, меня в русскую школу отдали, а рядом татарская школа. А Ким Исламович говорит, вот в русскую школу и все. А я 5 класс, ни одного слова, там лестницы знаю, там какие-то слова, может кто-то такой был в моей роли тоже из вас. Может, вы уже все сразу вышли туда, люди там. Ну, все правильно говорите. Но я вот из такой семьи вышел, из такой деревни, все это понимаете, вы хоть профессор и так далее, я тоже вот простой татар малай. Ну, что я хотел сказать. Я очень горд, огромные слова благодарности за приглашение. Вот. Второй раз. Мы после того разговора нашего, когда мы отмечали Талгат Закировича, я здесь выступал, говорил, мы были в Уфе, я докладываю, Ради Фаритович нас очень хорошо принял, действительно, он может молодой и так далее. Вот такие, да, и по всем направлениям мы этот вопрос, когда от Талгата Закировича подняли под протокол, звонили, говорили. Потом очень хорошо принял мэр города Уфы. Ничек аңар герой болып шыққан, ничек ол геройлық көрсетті, ол тыйнақлық қылынды.
Бұл тыйнаклыктыр инде, аның әйтәсе килмәде. Шулай да андый кешеләр безнең арада бик сирәк. Герой булу бит ул ничектер үзеңнең хәлеңне саклап калу турында уйламыйча нәрсәдер эшләргә, илең өчен, башкалар өчен. Мин шулай дип аңлыйм. Яни сезнең белән монда очрашу геройлар белән бу йортта бит төрле кешеләр киләләр. Төрле кешеләр, яшьләр дә, картыраклар да безнең кебекләр. Ну, монда төрле кешеләр килеп үзләренең гомеренең үткән вакытларын искә алалар. Алар башкаларга үзләренчә нәрсәләр бирмәкче булалар. Сез геройларны монда ишетү безнең өчен бик тансык. Кечкенә чакта беренче телне белдек татар теле. Мин дә Мәскәүдә үскәч, 3 яшькә хәтер урысча сөйләшмәдем. Бу безне дә шулай тәрбия итте Мәскәүдә. Шуның өчен без аны саклап, чөнки ул бик зур байлык. Аннары ул эчтә кала. Аны ишетсәң, хәл җиңеләя, йөрәктә шундый бик рәхәт була. Нигә? Ул тел безнең ата-ана белән килгән. Без аны инде хәтерлибез. Бала чагын заманнарын хәтерлибез. Ничек без үстек. Авыр булса да, сез сөйләдегез күбегез. Авылда үстек бик инде. Мәчеттәгез, мәктәптә җыракка җитдегез. Мин инде Мәскәүдә үстем, чөнки ама бездә мин әйтәрем, офицер аиләсендә үскәчтем. Бездә инде шундый гадәт булды. Нык татарга. Шуның өчен дә безнең татар теле ул безгә ишәгә шундый бер тәртип, дисциплина кертә. Ул безгә шуның өчен кирәк. Аннары инде телебезне сакласак, без төрле милләт белән сөйләшә алабыз, аңлаша алабыз. Алар безне якын итеп күрә, мин сезгә дөрестән әйтәм. Бөтен милләтләр, күбесе, төрки милләтләр безне әйтәләр, сез беренче, сез инде бөтенесен саклыйсыз, без сезнең артында барабыз, сез беренче. Шулай дип мин уйлыйм. Чөнки ул тарихтан башлап, татарлар бөтен дөньяны, бөтен мөселман милләтләрне, Россиядә, бөтен төрки милләтләрне берләште. Аларның инде бөтен инде безопасностьларын ничек дә татарча әйтәшли инде. Алар саклады. Чөнки алар дәүләт милләте. Алар зур милләт, тарихи милләт. Шуның өчен инде аларның дәрәҗәсе бик зур. Урыслар да хәзер һәммәсе аңлый, әйтә, безнең тарихыбыз шундый Петр патшадан башланмады, Екатерина авалгы замандан башланды. Елны 3 гасыр, шундый алтын урда вакытлары хәзер аларны күтәрәләр, чөнки içinden de ул беренче безнең зур мәмләкәтнең башлыгы булды. Чөнки без аны җирдә сакландык, яннары ул безгә, безнең кулыбызга калды. Аннары инде безнең милләтебез бөтен дөньяга, бөтен Россиягә беренче булды. Чөнки татарлар укыган кешеләр булды, галим кешеләр. Аннары алар динне дә бик яхшы белделәр. Алар, муллалар, сәүдәгәрләр Урта Азияга, Кавказга кирде. Алар аңлашылды. Шуның өчен дә Россиягә ул бик зур ярдәм булды. Безне инде артык инде якын белән, беләсез инде тарихны. Бик күп сугышлар белән. Шуңа да карамасак та безнең дәрәҗәбез калды. Телне без сакларга тиеш, чөнки бу безнең инде иң алтын байлык. Башка безнең бер нәрсә бар. Безнең тарихыбыз бар, но безнең тарихыбыз бераз артка калды, чөнки безнең бөтен фән авыл фәне. Без шәһәрләрдә яшәмәдек, шуның өчен без бик авырлыкта үстек татарлар. Ну, аңар да карамасак та, ул безнең бик зур кешеләр үсте. Марҗани, Курсави һәммәсе алар авыллардан чыкты, аннары күтәрелде. Безнең бик күп геройлар, безнең бик күп фәнчеләр, академиклар, Нигъмәтуллин, академик сез аны беләсез. Башкалары да. Безнең бик күп артистлар, талантлы артистлар. Без бу илдә ике милләт, татар белән рус. Русларның бик күп татар танылар. Шуның өчен без бер-беребезне бик яхшы аңлыйбыз. Безгә ничек тә карамасалар, безгә иң якын милләт. Ама дине башка булса да, теле дә башка булса, алар безнең
Бу читен заманларда без инде тырышырга кирәк, чөнки иң беренче безгә кирәк эш ул балаларның тәрбиясе. Ничек без аларны үстерәбез, бу заманда алар бер карасагыз алар яшьләр. Американнар килде. Ну безнекеләр дә шулай. Студентлар. Ул теге сарык көтү шикелле. Башлыксыз. Һәрбер үз тарафына тарта. Аларны һәммәсен җыеп, аналарга әйтеп, алып барырга бик читен эш. Буның өчен безнең иң беренче эш ул балаларны тәрбия итәргә. Чөнки без аларны өйрәтмәсәк, тәрбия бирмәсәк, бу дөнья кирәк итәргә мөмкин. Чөнки кеше булырга өчен уларның һәр көн тырышырга кирәк. Бу бик зур эш. Үзеңне кеше булып саклау. Буның өчен зур эш. Именно айдан безнең геройлар ул бик яхшы тәрбиядән чөнки байлык турысында уйламыйсың, рәхәт турысында уйламыйсың. Синең беренче үзеңә вәгъдә биргән сүз синең ана яклары, ата яклары, илең, синең әйлә, шуның өчен син үзеңне бирәсең. Һәммәсен. Иштән дә, тыштан да син аны бөтенесен. Бөтен артык тамча хатып бирәсең. Бөтен эшкә аны яхшы эшләргә кирәк, чөнки ул геройлар була сугышта да була, бу тормышта да була иштә. Чөнки ул геройлык ул бик зур ответственность. Ну, нәрсә әйтәм, мин инде бу табынга хуҗаларга бик зур рәхмәт итәм. Чөнки алар безне бергә җыялар. Бер-беребезне таныйбыз, чөнки без дуслыкта торабыз. Без һәм бөтен татарлар дуслыкта торырга тиеш. Чөнки без үзебезнең милләтне сакларга тиеш. Дуслык булмаса, татарлар алар бик дуслыкты яратмыйлар, сез беләсез. Хәзерге заманда һәммәбез берлектә яшәргә тиеш. Той генә килде миңа шигъри мәзгил. Шигъри мәзгил дигән шигырь. Менә сезгә аны мөмкин булса озвучить итәм микән? Менә әйтәм бит, без үзебезнең туган телнең матурлыгын менә шундый шигъри татар язучыларын, татар шагыйрьләренең шигырьләреннән белеп алам. Иң авыр чакта мин шул шагыйрьләрнең шигырьләрен укыйм. Менә күптән түгел генә авыр чак килде. Хәсән Туфанның шигырьләрен укыдым. Аннан соң тагы Мустай Кәримнең шигырьләрен укыдым. Менә әйтик инде ике тел, менә туган тел, алар шул кадәр якын. Татар теле, башкорт теле. Менә башкорт теленең серен, матурлыгын аны укымыйча белеп булмай. Татар теленең көчлелеген аны мин шуннан күптән түгел генә минем 14 хикәям чыкты Туфан журналында. Ул журналда Башкириядә бер журнал татарча чыга. И бер газета, Кызыл таң газетасы. Аксакаллы. Бүтән бер нәрсә дә юк ул бuna әйтим. Шуны әйтәсем килә, анда эшләгән кешеләр, Тулпар журналында эшләгән кешеләр. Bütün редакциясы 4 кеше эшли. 4 кеше. Шул 4 кеше чыгаралар. Вот. Елына 6 номер. Анда чыга bütün яктан да сәнгать ягыннан, гыйльми яктан, бала телләрен ничек саклау турында, ничек балаларны укыту сәлләр, ничек сакларга кирәк безнең менә әйтик гырыф-гадәтләрне. Шуны әйтәсем килә, туган телендә көчле гырыф-гадәтне саклау бер нинди нәрсә юк. Тик менә туган телдә генә әйтергә мөмкин халыкның
гомер буена 1000 еллап саклап килгән арыф гадәтләрен саклый торган бер нәрсә ул халыкның теле. Менә шуны әйтәсем килә, менә мин күптән түгел генә инде бер 2-3 ел хәзер русча әйтим, изучаю методы поиска, анализа больших текстовых документов. Это я вот по этим предметам я написал массу работ, массу трудов, и я одно понял, что мощнее механизма это средство выражения мыслей, как вот язык, нету ничего. И вот сейчас почти 90% научных мыслей, они оставались за пределами статистических методов. Сейчас появилось новое направление, которое сейчас использует обработку текстовых документов. Хочу сказать, что татар беләйме, көче җитәрлек оказывается. Мин берничә мәртәбә яздым статья, гыйльми хикәяләр, гыйльми статьялар, фәлсәфи уйлар турында. Татар теленең көче җитәрлек. Иң авыр мәсьәләләрне сөйләргә мөмкин. Шуны әйтәсем килә, балаларга шуны әйтергә кирәк. Җиткерергә кирәк балаларга. Безнең татар башкорт теле ул бер телдән дә ким түгел. Аның көче җитәрлек. Менә минем танышым редакциядә эшли Дилбәр ханым. Ул Чувашиядә үткән елны үзенең диссертациясын яклап чыкты. Тел ягыннан. Менә әйтәсем килә, вообще менә аны язган диссертациясе күрсәтә, ничек безнең менә телләр үсүе турында байлыгын күрсәтә. Менә шуны әйтәсем килә, чөнки менә мин шушы безнең җыелышыбызда шуны әйтәсем килә, туганнар, үзегезнең балаларыгызга, оныкларыгызга тел турында, татар башкорт теле турында сөйләргә оялмагыз. Аның көче җитәрлек. Шуны әйтәсем килә, миңа хәзер менә исегез китәр 85 яшь, ә мин үземнең туган телемнән көчле телне әле күрмәдем. Менә әйтәм бит, менә шул кадәр көчле тел. Авыллардан китәбез. Ләкин әле менә шәһәрләрдә ничек үзебезне саклап калу, ничек телебезне саклап калу, ничек балаларыбызны кызыксындыру үзебезнең әдәбият мәдәният белән. Вот ул ысуллар әле, ул способы, методы, ул ысуллар әле аны без китереп чыгарганыбыз юк. Ул мәсьәлә бездә генә түгел, Мәскәүдә генә түгел, Татарстанның үзендә дә тора, Башкортстанның үзендә дә тора ул мәсьәлә. Чөнки шәһәр җирендә үзебезне татар социумы итеп, татар җәмгыяте итеп саклый алуга әле өйрәнмәдек. Минемчә, хәзерге заманда балаларыбызны кызыксындыру өчен, яшьләребезне кызыксындыру өчен мөмкин кадәр татар теленең курсларын оештырырга кирәк. Беренче. Икенчедән, татарлар иң начар эшләрдә эшләгән вакытларын әле хәтерлиләр. Урысларның хәтерендә дворник татарин. Хәзер юк. Хәзердің дворниклар юк. Урам сөбірушілер юк біздің татарлар арасында. Шуңа күрә әле халыкның, русларның, башка милләтләрнең хәтерендә шулай калгандыр.
Şuna göre leksiyalar uyuşturuğa gerek. Üzümüzün edebiyat hakkında, ulu şahıslarımız hakkında bizning maqtanırlık, gururlanırlık şahıslarımız köp. Şul kadar. Eğer indi bir neçe aydan arttırıp cibere demeyiz. Bizning yazma edebiyatımız Rus edebiyatına karaganda burundurak. Onlar da var. Şuna göre onlarını kürsütebilirlik gerek yaxşı leksiyalar okup. Annan hazır dünyada bulunan şairlerimizni, yazıcılarımızı çakırıp gençler bilen onları tanıştırmak gerek. Hani 60. 70. yıllarda bu vakitte tıyılgan vakitte tıyılaydı andığı uçarşular. Lakin bu meseleler uyuşturulaydı. Kazandan türküm kileleriydi yazıcılar. Başkurtstan'dan kileleriydi yazıcılar. Uçarşaydık. Mine şu vakitte kızıksonu arttı. Müzik yakından etkende. Tatarlarının, gençlerinin ul vakitte 60. 70. yıllarda yüzümüzün medeniyetle kızıksınımız nereden başlandı? Birinciden yanagına, yaşkına, jırçımız, yigitimiz İlham Şakirov gelecekler. O şu kadar Tatar jır, şulay gidip kursataydı. Gençler şunda paxotlarga yürgende ondan işitken jırlarını kabatlıydılar, üredeydiler. Ondan sonra dinge tartıldı. Kaysı birler benimle gelişmez. Bu da yaşkına imam bu vakitte Ravik Hazret. Bu mene yaşlarını alar yaşında bulgan kapıra dil boyunca kızıksınlardı. Bu mene halka, yaşlarga zor etergeç buldu yüzümüzün televizini bilirge. Şulay etip biz hazır mekteplerimiz üst elimizde bulmagaç. Bu avullarda da yok hazır. Tataristan'da da bitti diyerlik. Korkunç kalbi. Ekten bir Korkunç kalbi. ayanış, bir ayanış kalbi. Şuna göre şehir yerinde şu güne kalan kızıksındır. Bir vakit Başkurtstan'da varan poyizga girdiler. Bir yerkine gayle. Yeri kadını 6-7 yaşlık balaları. Balalar Rusça'da eybet söyleyebilmeyi. Bir bala taşlandı, etisinin çaklap aldı da maya patladı. İkincisi de maya patladı. Min karadım da bu yaşlar gelmekten iyisiz miskinler. Niye sulaydı? O buydu, biz bitti. Oğuldan çıkıp gitkeşip Tatar dili, Başkurt dili kimge de gerek değil. Mine şu stereotipni, şunday uyulavını baş eterge gerek. Düzeltge gerek yüzümüzün dil bilen. Süler yüzümüzce okup neydi zor dereceye mingen halkımız var, küterilgen halkı kişilerimiz var. Bunlar bilen maktalırga gerek, gururlanırga gerek. Hem onlarını küçedebilirga gerek. Я сказал спасибо нашим организаторам, Рустяму, всем нашим друзьям, что нас объединяют. Есть еще одно дело, и очень мощное для нас объединение. Я уже много лет предлагаю, спасибо нынешнему президенту Татарстана, он объединил нас, врачей татар-соотечественников. Председателем является Акчурин, академик, вы все его знаем прекрасно. Я правая рука у него. И оказывается, нас в Москве 90 человек, профессора, доктора наук, кандидаты наук, татары, соотечественники. И мы все, оказывается, у меня весь список есть их. И практически каждый год мы ездим в Татарстан, в Казань по приглашению президента. Раза два было, что он свой самолет нам выделяет. Мы там ездим и с ними меняемся обмен на медицинском уровне. И сегодня, в этом месяце, в этом году, 28 августа, я думаю, это будет,
Нас опять приглашают туда. Дни национального республики, дни национального как раз Татарстана. Нас приглашают туда. Мы делаем обходы, операции, показываем, то есть идет мощный обмен. Я считаю, это тоже очень великое дело. И больше того, в продолжении я говорю, что я уже несколько лет предлагаю при нашем на Третьяковке татарском центре организовать консультативный прием. Я готов браться за это как основной организатор. Что это будет означать? У нас сейчас много волонтеров среди наших татар, которые будут в этом помогать. Что это означает? Я думаю, вы меня поддержите. И где бы это ни было, вы должны продвигать в первую очередь. Мы ставим вопрос о здоровье. Вот я же сказал, у нас 80-90 профессоров по всем специальностям, начиная гинекологи, хирурги, кардиологи, эндокринологи, все есть специалисты. И вот представляете, мы организовываем раз в неделю, какой-то определенный день, консультативный день. 2-3 специалиста будем сидеть, и уже через интернет сейчас проблемы нет. Волонтеры объявляем, сегодня консультирует кардиолог. Все, бесплатно приходят, консультируем. Плюс мы знаем, где друг друга, кто расположен. Это я у себя работаю в Склифосовском. Сколько раз ловил себя на том моменте, поступает старушка, абастайвар наши, бабушки, плохо говорящие, стесняющиеся, но в страшно тяжелом состоянии, почти что погибающие. И какое отношение? Ну, не будем в эти детали входить. А почему бы у нас не было своего, в конце концов? Мы видим индийская медицина, китайская какая, еврейская, это все прекрасно. Я не на националистических чувствах говорю. А почему мы не можем здесь организовать? И я уверен, что будет большой наплыв, именно консультативный. Мы смотрим, да, если видим данные для показаний для операции, все, я как организатор созваниваюсь, вот тебе присылаю нашего земляка. Все, берет и делает по существу. Больше того, я уверен, сколько сотен, даже тысяч одиноких бабайвар, абастайвар лежат дома, брошенные, никому не нужные, без медицинской помощи. Вот я считаю, что вот эти сборища, вот о чем мы должны говорить. Как друг друга, что более святого здоровья? Только это, я считаю, в первую очередь. И почему? Нас 80-90 профессоров. Еще раз говорю, а других врачей? Нас несколько тысяч получится уже. И почему мы не можем это организовать? Вот это будет как раз мощно, гордость за свой народ. Мы не брошены будем. Вот Талгат Закирович bila Башқұрт ұйышмасын землячествоны біз создали. Шушы біздің аяздан соң ол бізге мөрәҗәгать итте. Біз аның белән килешеп, беренчедән уставны яздык, икенчедән утверждать иттек. Ondan столица к столице дигән тема буенча Башкирияның 450 еллыгына багышланган 2 елда 15 кичә үткәрде. Анда гел яшьләр безнең эшли толы. Вот шуны әйтәсем килә. Әгәр дә без эшләсәк, эшне була. Беренче бер кичә турында гына әйтәсем килә. Башкортстанның туган туфрагым, государственные деятели Башкортстана, воины, выходцев из Башкортостана, онда 6 генерал килде. Башкортстаннан чыккан. Маршал Пыстыга Иван Иванович. Мой земляк Бураевского района, Лобов Владимир Николаевич, мы с ним друзья. Вот который в книге. Королькова с женой, первая летчица, которая вылетела отсюда через океан в Америку. Вот такие люди приходили к нам, мы татарские, обязательно башкирские, украинские, цыганские, русские, все в зависимости, как к нам приходят, мы составляли программу. Люди часами не отпускали нас после вечеров. Спрашивали, интересовались, помощи предлагали. Вот если такие организации мы сможем поддерживать, помогать
Вот на основе нашего аяза мы можем филармонию организовать татаро-башкирскую. Нужно. Почему? Потому что когда люди собираются, одной национальности, пусть и другие, есть способ общения. Алхал билерге, гаиле турында сөйләшергә, балалар турында сөйләшергә, телне үстерү нигезе очрашудан, балаларыбызны тәрбияләүдән, и шунда гореф-гадәтләрне специаль темалар можем оештырырга. Аның өчен безнең квартираларына репетиция ясаудан артык эш алга барып булмый. Аның өчен урын кирәк, финансы кирәк. Сегодня штаб движется очень позитивно. Значит, мы сейчас увеличили количество мероприятий. Они стали более у нас насыщены идеологически. Мы сейчас стараемся больше идеологии, вот, больше тренинга, больше внушения. Вот только за последний месяц, например, у нас, вот помимо сегодняшнего вечера, значит, у нас были вот вчера мы провели очень такое, значит, мероприятие. У нас был совет аксакалов, при котором, значит, мы организовали клуб героев при штабе. У нас сейчас при штабе будет клуб героев татаро-башкир. Также вот 2 дня назад у нас ребята вышли с инициативой, мы организовали татар-мафию благотворительную. Все собранные деньги, они поедут в детские дома и будут разносить вещи, значит, детям. Также в этом месяце мы провели такое уникальное мероприятие в Казани. Такого никогда никто не делал, оно у нас очень удачно прошло. Это у нас 80 блогеров и еще 20 аксакалов-академиков. Мы собрали в одном месте 100 человек, они между собой познакомились. И теперь это у нас теперь у штаба в арсенале, помимо наших 150 наших обученных, значит, блогеров, есть еще 80 казанских.